Hayırlı erте, Россия bir телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Гүлназ Ибрахимова. Безнең бүгенге чыгарылышта. Бүген ислам дөньясы уразага кирде. Татарстан мөселманнар диния нәзаратының съезды үтте. Киңәшле таркалмас Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясенең чираттагы утырышыннан репортаж. Тукай бүләгенә кандидатлар, Түбән Камада яшәүче архитектор Фирдәүс Ханов иҗатына штрихлар. Бүген Рамазан айының беренче көне мөселманнар уразага кирде. Изге ай башланыр алдыннан Татарстан мөселманнары 8-нче курылтайга җыелды. Курылтайдан хәбәрчебез Мөршидә Җиһанның махсус репортажы. Татарстан мөселманнарының 8-нче курылтайының максаты Татарстанның баш мөфтиен сайлау һәм 4 елга хисап ясау. Шулай ук Курылтайның мөһим өлешләренең берсе ул күргәзмә. Быел ул әманәт концепциясенә нигезләнгән. Барлыгы 6 әманәт. Алар барысы да Татарстан диния нәзаратының эш юнәлешләрен чагылдыра. Алхамдулиллах, нәзараты безнең эшчәнлеге бик әйбәт бара. Ул инде нәзарат эшчәнлеге дигәч, бөтен имамнарның эшчәнлеге бит инде. Нәзаратның эше урыннарда имамнарга эшнап барырга уңайлыклар, мөмкинлекләр тудыру инде. Аллаһка шөкер, алга китешләр бар. Курылтай эшендә Татарстанның һәр мөхтәсибәтеннән барлыгы 1,5 имам катнашты. Араларында озак еллар Хәтер мәчете имам хатибы булып эшләгән 94 яшьлек аксакал Харис хәзрәт Салихҗан да бар иде. Курылтайдан көтәм нәрсә? Алгы көндә муллалар dinning və fərdin birgəligində Allah Subhanahu wa Ta'ala'nın uluq nimeti Kur'an-ı Kerim ayeti kelimelerinin iştəligini bilib, onun təfsirini bilib, onun morfologiyası, fonetikaları bilən öğrenciler ol vaxtda bizim şir məqnəsində kişilərinə və yığıntı yası alattıran mullalarımız çığa. Мен şunu көтәм. Нәзарәтнең башка мөфтиятләр белән чагыштырганда иң көчле ягы ул Хозур нәшрият йорты. Бихисап китаплар бастыру белән беррәттән интернет, радио, телевидение, газета, журналлар эшчәнлеге дә күз алдында. Диния нәзаратының эшчәнлеге менә шул әманәт дигән сүз эшенә бөтен эшләгән эше кертеп буладыр дип уйлыйм. Без шул концепцияны нигезендә bu күргәзмәне дә эшләдек. Онда Коръән өйрәнү, әхлакый тәрбия бирү, насихат, татар теле буенча зур эш алып барыла. Безнең 4 ел эчендә эшләгән бөтен эшебез шул экспозиция кертергә тырыштык. Илгәрләребез дә сүзгә түгел, гамәлгә бәя биреп эш иткән. Камил хәзрәт бөтен имамнар белән, мөхтәсибләр белән уртак тел табып эшләп, һәм дә безнең президентыбыз белән, аның кул астында эшләгән эшмәкәрләр белән дә уртак тел табып эшлү, менә бу нәтиҗә бүген күрсәтә. Безнең Татарстанда тынычлык. Безнең Казан басмабыз бу нөсхә Белоруссиядә специаль президентский фондта басылды. Курылтай эшендә катнашкан Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановка Казан басмасы дип танылган Коръәннең төрле илләрдә басылган нөсхәләре күрсәтелде. Күргәзмәдә шулай ук диния нәзаратының Зәкят фонды, Хаҗ сәфәре белән бәйле эшчәнлек хакында да мәгълүмат бар иде. Беренчеләрдән булып 8-нче Татарстан мөселманнары курылтаенда катнашучыларны Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Безнең республикабыз алга таба гөрләп бара. Күп кенә эшләгән эшләребез бар. Шул ук чакта әле эшләребез тагын да күп. Бу эшләребездә әлбәттә бүген мин үзебезнең Россия президенты Владимир улы Путинга рәхмәт әйтәсем килә. Ул безнең бөтен планлаштырган эшләребезне хуплап ярдәм күрсәтә һәм диния нәзаратына сезгә, һәммәгезгә дә
зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Татарстан президенты үз чыгышында киләсе елда ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңайыннан үткәреләчәк юбилей чараларында искәртте һәм имамнарга дәүләт бүләкләре тапшырды. Фазлыев Җәлил Васил улы дуслык ордены белән бүләкләнә. Хисап докладларынан соң мөфти, аның беренче урынбасары, баш казый һәм үзәк ревизия комиссия әгъзаларын сайлау булды. Делегатларның күпчелек тавышы белән мөфти итеп Камил хәзрәт Сәмигуллин, беренче урынбасары итеп Илфар хәзрәт Хәсәнов, баш казый итеп Җәлил хәзрәт Фазлыев сайланды. Мөршидә Җиһан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе әгъзасы Рамил Төхвәтуллин милли мультфест кинофестивале киләчәктә татар мультимедиа контентын арттырырга этәргеч бирәчәк дип саный. Бу хакта ул Татар информ мәгълүмат агентлыгында узган матбугат конференциясендә хәбәр итте. Матбугат очрашуында сүз башлыйча милли мультфест фестиваленең финал өлеше ничек уздырылуы хакында барды. Милли мультфестчыларга махсус остахана үткәрергә Союз мультфильм киностудиясе директоры Борис Машковцев чакырылган. Фестивальнең финалы 2 көн дәвамында 22-23 апрельдә Байтик лагерендә оештырыла. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясенең 3нче утырышы узды. Актуаль мәсьәләләр, фикер, тәкъдимнәр хәбәрчебез Ойзилә Батырханова әзерләгән видеосюжетта. Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов Гамәли семиотика институтының хезмәт җимеше Татсофт тәрҗемә системасы белән таныша. Электрон машинага ул бу тәрҗемәләрне татар телен камил дәрәҗәдә белүче белгечләр әзерләргә тиеш дигән билге куйды. Комиссия әгъзалары киң җәмәгатьчелек фәннәр академиясе фойесында оештырылган күргәзмәдә Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының соңгы 5 елда чыгарган академик хезмәтләре белән танышты. Институт директоры Ким Миннуллин сүзләренчә, Татарстанда тел, әдәбият һәм сәнгатькә кагылышлы академик фән югары дәрәҗәдә. Казан Федераль университетында татар телен, әдәбиятын, мәдәниятебезне өйрәнү буенча җитди тикшерүләр алып барыла, эзләнүләр оештырылды. Ләкин бүгенге көндә шулай ук әлегә хәл ителеп бетмәгән мәсьәләләр дә калып килә. Бүген комиссия утырышында без нәкъ менә шушы әлегә хәл ителмәгән проблемалар, мәсьәләләрне күтәрәбез. Татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе оешканнан бирле бу 3нче утырыш булып саналса да, агымдагы елда бу беренче очрашу. Марат Әхмәтов сүзләренчә, шушы вакыт эчендә милли матбугат учреждениеләр белән уртак проектлар эшләнгән. Милли мәгариф учреждениеләренең матди нигезен ныгытуга да ирештек, ди комиссия рәисе. Комиссия тәкъдиме белән һәм президентның хуплавы белән мәгариф мәдәният учреждениеләре өчен хөкүмәт тарафыннан зур гына грантлар проекты әзерләнә. Сүз бара 300 грант турында. Фәннәр академиясе президенты Мәгъзуб Сәләхов республикада телләрне үстерү эшчәнлегендә Фәннәр академиясының фундаменталь хезмәтләре, фәнни теоретик казанышлары турында сөйләде. Татар теленең кулланылыш даирәсен арттыру четерекле мәсьәлә. Бу эштә дәүләт оешмаларына гына түгел, хосусый оешмаларга да 2 телдә элмә такталарын урнаштыру гамәли яктан отышлы булыр иде дип сөйләде Ким Миннуллин. Безнең Бабын урамында татарча матуритик язылган такталарын булмау, безнең менә визуаль рәвештә күрмичә шундан узып йөрибез көн сайын әйтергә кирәк. Бу тәрбиягә, милли мәгарифкә, гомумән безнең милли низамыбызга яхшы йөрүгә асыктырган шарт түгел. Марат Әхмәтов әлеге сорау буенча айрым эш төркемнәрен туплап, алдагы көннәрдә очрашырга кирәклеген әйтте. Тагын бер актуаль сорау тиешле дәрәҗәдә фәнни аналитика булмау. Бу уңайдан Казан Федераль университеты федераль һәм чит илдәге партнерлар белән бергәлектә милли мәгариф үзәге проектын тәкъдим итте. Һәр очрашу үзенә күрә бер эзләнү. Бу очрашудан без яңа проблемалар һәм яңа юнәлешләр ачтык дип нәтиҗә ясады Марат Әхмәтов. Фәннәр академиясында бит гаилә һәм демография үзәге бар. Алар бу проблемаларны тирәнрәк беләләр, андагы психологияны, андагы әтиянинең фикер мөнәсәбәтен, дөньяга, тормышка һәм менә шушы фикерләрдән чыгып, ниндирәк үтемле чаралар табарга безгә гаиләгә үтеп керү өчен, аларга туган телебезгә карата нинди рухи ихтияҗ булдыру өчен, аны ниндидер үзеңнең бер горурлыгын дәрәҗәң итеп кабул итү өчен. Татарстан яңалыклары өчен Ойзилә Батырханова, Ирек Хәмидуллин.
Ленин исемендәге мәдәният йортында ел укытучысы бәйгесенең бүләкләү тантанасы узды. Әлеге чара турында хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов репортажы. Әзерләнү, йокламыйча үткән төннәр, барысы да артта калды. Бүген иң әһәмиятле көн. Бар катнашчылар әлеге исемгә лаек дисәк тә, бәйге шартлары буенча берсе генә ел укытучысы исемен яулый. Бүген көндә замана алга бара, балалар, укучылар заманча итеп дәрес бирүне телиләр. Һәм укытучы да алардан артта калмаска тиеш. Һәрдаим үз өстендә эзләнергә, үзен үстерергә тиеш. Әлеге бәйге укучылар өчен бик әһәмиятле. Анда төрле елларда җиңү яулаган укучылар да килә, тәҗрибә уртаклаша. Соңгы 10 елда бу конкурста инде булса шундый эксперименталь үзгәрешләр дә кертелде, карадылар, кайсысы яхшырак эшләй, кайсысы бәлки эшләмидер, һәм шуңа күрә аны гел теге үзгәрми торган конкурс дип әйтеп булмый. Укытучылар укучыларына да белем бирә, үзләре дә бер туктаусыз гыйлем туплый. Бу бәйгедә алар бер-берсеннән тәҗрибә ала. Алар барысы да сәхнәдә менергә, лаеклы итеп рәхмәт сүзе ишетергә, чын мәгънәсендә лаеклы кешеләр. Менә без алар белән сөенәбез. Тел булганда, укытучыларның карашлары шундый яхшы булганда, безнең телебез дә, милләтебез дә, гомумән гореф-гадәтләребез дә сакланырга чын мәгънәсендә нигез бар. Узган ел билгеле сәбәпләр аркасында ел укытучыларын тантаналы котлый алмаганнар иде. Быел күрәсең бик тансыклаганнар, Ленин исемендәге мәдәният йортының залы шыгрым тулы иде. Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Бүген 13 апрельдә Камал театры артистлары бер атнага Минзәләгә, Чаллы, Әлмәт шәһәрләренә гастрольләргә китә. Тамашачыларга соңгы сезоннарның иң яхшы спектакльләре тәкъдим ителә. Бүген Минзәлә Татар дәүләт театрында Мендәр әкияте спектакле күрсәтелә. Репертуарда шулай ук тамашачылар яратып караган Иләнәм тат, Санаулы кичләр, Сагыныр сызма, Хуш авылым, Сүнгән йолдызлар спектакльләре дә бар. Кәрим Тинчурин театры сәхнәсендә премьера 13, 14 һәм 26 апрель көннәрендә шах-мат моноспектакле күрсәтелә. Сәгатьтә 20 минут барган бу спектакльдә төп герой прокурор шау-шулы җинаятьне ачарга алына. Бу эшне ул ахырына җиткерә алырмы? Төп рольне Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Гайзуллин башкара. Тамашачылар детектив монодрама аша үз эшенә һәм дөреслеккә ихлас ышанган кеше тарихы белән таныша алачак. 2025 елда Казанда спортның су төрләре буенча дөнья чемпионатына хайдайвинг буенча ярышлар үткәрү өчен дөньядагы беренче ябык спортның су төрләрен үстерү үзәге төзеләчәк. Айрым алганда 15-18 мең урынлык йөзү һәм синхрон йөзү өчен күп функцияле арена төзү күздә тотыла. Аның территориясендә вакытлыча 2 зур бассейн төзеләчәк. Аннары алар ил төбәкләрендә капиталь төзелеш буларак урнаштырылачак. Арена үзе Идел буе федераль округында ел әйләнәсендә эшли торган бердән-бер күп функцияле физкультура, спорт, мәдәни һәм ял итү үзәге булачак. 2021 елда Тукай бүләгенә дәгъва кылучылар арасында Түбән Камада яшәүче Фирдәвис Ханов та бар. Россиянең һәм Татарстанның атказанган архитекторы, Түбән Камадагы берничә әһәмиятле объект авторы. Сабантуй мәйданы, Красный Ключ бистәсендәге яр буе, Тукай исемендәге уку һәм ял паркы шуларның иң популярлары. Тукай бүләгенә кандидат белән безнең иҗат төркеме дә аралашып кайтты. Премиягә мен үзем тәкъдим итмәдем. Моның идеяның төбе күбрәк Татарстан архитекторлар берлеге җитәкчелегеннән чыкты. Шәһәребезнең мактаулы гражданины архитектор Фирдәвис Ханов 2021 елда Тукай премиясенә дәгъва кылучылар исемлегенә керә. Аның кандидатурасын Татарстанның төзелеш һәм архитектура министрлыгы тәкъдим итә. Моңа кадәр республика архитекторларының бу исемлеккә кергәне булмаган. 6 эшне сайлап алдылар. 6 эшне, альбомны. Анда керде шушы Тукай паркы, Җәмгыять мәчете, Изге чишмә, анары яр буе, безнең
елга порты янындагы эшләнгән эшләр, Сабан туй җирләре. Фирдәвис Гайныджан улы шәһәребезгә 1978 елда архитектура институтын тәмамлагач килә. Шуннан бирле аның идеясы белән шәһәребездә күп санлы объектлар сафка баса. Бу Сабан туй мәйданы, Красный ключ ярбуя, Үзәк җәмигъ мәчете. Архитекторның иң танылган җимеше Габдулла Тукай исемендәге уку һәм ял паркы. Ул тулысы белән шагыйрьнең иҗатына багышланган булуы белән үзенчәлекле. Мөмкин булган саен үтәргә тырышам, чөнки бердән нинди хәлдә икәнен күрәсем килә, нинди халәттә бүгенге көндә. Икенчедән халык йөриме, йөрмиме, утлар янамы, музыка уйныймы. Өченчедән инде үткән вакытта күп кеше танып рәхмәт әйтәләр. Кулны кысышлар да бар, хәтта мин аларны бик белмәсәм дә. Шуңа күрә бу минем өчен инде бик тартымлы җир. Әйтергә кирәк, Фирдәвис Ханов хәзер Түбән Кама шәһәр башлыгының төзелеш эшләре буенча киңәшчесе вазифасын башкара. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә ия булучылар исемнәре бөек шагыйрьнең туган көнендә 26 апрельдә билгеле булачак. Фирдәвис Хановның эшләрен яраткан һәм хөрмәт иткән шәһәрдәшләребез әлеге исемлектә ул да булырга тиеш дигән өметтә кала. Ә хәзер эфирдә парламент хәбәрләре, алар белән сезне Идел Кыямов таныштыра. Эфирда парламент хәбәрләре. Исәнмесез. Студиядә Идел Кыямов. Дәүләт Советының Иктисад, инвестицияләр һәм эшмәкәрлек комитетының күчмә утырышында республикада хезмәт җитештерүчәнлеге һәм эш белән тәэмин итүгә ярдәм итү илкүләм проектын гамәлгә ашыру турында фикер алыштылар. Парламентарийлар Казан вертолет заводында булды. Секундына миллиметрына кадәр төгәллек Казан вертолет заводында эш ритмы әнә шулай куелган. Хәзер цифрлы трансформация модага иярүгенә түгел, ә дөнья базарында үз урыныңны булдыру өчен төп шарт. Ансат вертолеты цифрлаштыруның яхшы үрнәге булды. Машинаның конструкторлык документлары электрон 3D макет буларак рәсмиләштерелә. Вертолетларны җыю процесслары белән оператив идарә итү мөмкинлеге тәэмин ителә. Цифрлы технология җитештерү барышын ныклы контрольдә тотарга тулы мөмкинлек бирә. С удовольствием здесь находимся, на этом предприятии, которое по основным элементам уже освоило процесс цифровизации и разработки. Бу цехта Ансат Ми-38, Ми-817 вертолетлары җыела. Вертолетларның санитар версиясе өчен югары йөкләнештәге уңайлыгы булган медицина модуле дә тәкъдим ителде. Исегезгә төшерәбез, яңа медицина модуле белән җиһазландырылган беренче вертолет республика клиник хастаханәсенең сан авиациясе өчен җыелган иде. Ул дистәләгән кешенең гомерен саклап калырга мөмкинлек бирде. Иктисад, инвестицияләр һәм эшмәкәрлек комитеты утырышында депутатлар җитештерүне цифрлаштыру турында фикер алыштылар. Комитет башлыгы Лутфулла Шафигуллин цифрлаштыруның гаять зур әһәмияткә ия булуын билгеләп үтте. Аның төп нәтиҗәсе хезмәт җитештерүчәнлегенең үсешенә йогынты ясарга, базарда көндәшлекне арттырырга тиеш. Көн тәртибендәге тагын бер мәсьәлә республика хөкүмәтенең киләсе сессиядәге хисабы. Иктисад министры урынбасары Айрат Шәмсиев парламентарийларның сорауларына җаваплар бирде. Аерым алганда Мәскәү белән Казан арасында М12 трассасы проектын тормышка ашыру мәсьәләсе күтәрелде. Ул Татарстан инфраструктурасына 170 миллиард сумга якын акча җәлеп итәчәк. Белгечләр исәпләп чыгарганча, автомобиль юлын төзү, яңа эш урыннары булдыруга ярдәм итә. Трассаны файдалануга тапшырганнан соң 3 ел эчендә эш урыннарының гомуми саны 10 меңнән 15 меңгә кадәр тәшкил итәр дип көтелә. Чаллыда Татарстан Халыклары Ассамблеясы президиумының күчмә утырышы узды. Автомобиль төзүчеләр шәһәре халкының милли составы төрле. Ярты гасыр элек КАМАЗ төзергә дип Чаллыга элеккеге Советлар Союзы республикаларыннан комсомол отрядлары килгән иде. Хәзер Чаллыда 80ннән артык милләт вәкиле яши. Инде 3нче буын балалары да туды. Чаллыда әрмәннәрнең 2 якшәмбе мәктәбе эшли. Милли бәйрәмнәрен үткәрү мөмкинлеге бар. Шулай ук Азәрбайҗан диаспорасы балалары һәм өлкәннәре дә сәхнәдән төшми. Чишмә дуслык йортында үз телләрендә укыйлар, гореф-гадәтләрне саклыйлар, милли ашлар әзерлиләр. 80 милләт арасында төп халыклар вәкилләре чуашлар, удмуртлар, марилар, мордвалар, татарлар. Аларның традицияләре зур завод төзелешенә кадәр берничә гасырдан килә. Туган телләр елында һәр милләткә игътибар зур. Шәһәрдә телләрне һәм мәдәниятләрне үстерү буенча муниципаль программалар уңышлы эшләп килә. Фәрит Мөхәммәд Шинда Чаллыда этникара һәм милләтара мөнәсәбәтләрнең камиллеген ассызыклады. Халыклар Ассамблеясы җитәкчесе фикеренчә, мондый тәҗрибә күршеләргә дә файдалы. Опыт Челнов, который сегодня прозвучал, интересен.
Я видел, как заинтересованы многие представители районов, близлежащих городов и районов нашей республики записывали. И я полагаю, что это новая, возможность усилить эту работу. Бүгінге менә шулар. Парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Бүгенге сау булыгыз. Сәйдәш мәдәният үзәгендә Минбәр татар дини театрының мәдрәсә белем шишмәсе исемле дини концерты узды. Театральләштерелгән шараны хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Узган гасыр башындагы мәдрәсәләрнең дини дөньяви белем бирүгә керткән өлеше бихисап. Ильяс Халиков фикеренчә, шәкертләргә әдәп-әхлак тәрбиясе дә сеңдерелгән. Шушы тәрбияви кыйммәтләр театральләшкән концертның төп шигаре итеп алынган. Без инде күбрәк актуаль темаларны сөйлибез, чөнки хәзерге вакытта менә безнең мәдрәсә проблемасы, ул бик көчле проблема, чөнки яшьләр интернеттан белем алганчы, алар мәдрәсәгә кереп белем алсалар, бу күпкә хәерлерәк. Менә көннәп алга табарабыз. Мондый проектларны безнең халыкка өндәү, халыкка матур итеп күрсәтү өчен барысында кулдан килгәнчә тырышабыз эшләргә. Вакыйга заман мәдрәсәсендә бара. Дини җырлар, мөнәҗәтләр, видеоклиплар аша мәдрәсәләрнең белем һәм тәрбия шишмәсе икәне аңлатыла. Һәр сулышка, һәр йөрәк тибешенә үзебез рөхсәт сорый торган булса. Концерт барышында тормыш яшәеш белән бәйле мәсьәләләргә кагылышлы вәгазьләр дә әйтелде. Бу зургынлыктан кисәтеп, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тамашачылар өчен оештыручылар сюрпризлар да әзерләгән иде. Дини тамашага килүче һәркем билет номеры аша лотереяда катнашты. Ильяс Халиковның иҗатын күптәннән беләбез. Театрлаштырылган мәҗлес була, очрашу, концерт була дип, шуны карарга дип бөтен кардәшләремне җыеп килдем. Хәзер Рамазан айында безнең Рамазан айында да күп калып бармый бит инде. Шуңа күрә дә кешеләргә күбрәк Аллаһ Тәгалә турында напоминание ясарга кешеләргә бик кирәк дип уйлыйм. Мәдрәсә белем шишмәсе дип аталган дини тамашаны республикабызның районнары тамашачысына да тәкъдим итәргә җыена Минбәр дини театры. Илзия Хизматуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан соң безнең каналда хәерле көн Татарстан тапшыруы башлана. Бүгенге кунагыбыз Татарстан мөфтиенең беренче урынбасары Илфар Хәзрәт Хәсәнов. Ә мин Гөлназ Ибраһимова иртәгә кадәр сезнең белән саубуллашам. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Исән имин булыгыз.